Для нас, как для православных, важно то, что здесь началось распространение православия в этом Казанском крае. Безнең халык өчен бу катастрофа булган чынлыкта. Андый датаны истән чыгарып булмый. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Милләтебезнең иң хәсрәтлесе, иң кайгылысы, 1552 нче елда үзебезнең мөстәкыйльлегебезне, хөрриятебезне югалту елыдыр. Без, татарлар, Россия тарафыннан басып алынган халык, яулап алынган халык һәм без деколонизация таләп итәбез. Без оккупациядә, без басып алынган, без яулап алынган. А поминать павших и умерших – это наше святое дело. Просто мы пришли сюда, потому что это вот здесь вот именно событие происходило. Здесь они погребены, эти косточки хранятся. Бу дата татарлар өчен бик әһәмиятле. Инде бит Казан алганнан соң татарларның тарихында колониаль чор башланган. Шуңа күрә без аны истә тотарга тиешбез. Без ул колониаль чордан чыга башлаган идек инде 19 йөзның ахырында гына. Аякка басып, яңа бер заман башланып, но әле хәзер дә бөтенләй чыгып бетеп булмады. Шуңа күрә без безнең тарихта бик әһәмиятле дата буларак без аны истә тотарга тиешбез. Аннан соң билгеле башка ягы да бар. Мин менә демограф буларак үз вакытында санап чыгардым, татарларның шушы 52 елгы сугыш вакытында Казан алганда өчтән бере үтерелә. Без Грозного, без нач... тот, который дал начало, да, да. Не империи, конечно, российской, конечно, той державы, Без Иоанна того Грозного. могущества, могучего государства. А, кстати, он не хотел кровопролития. Когда наступил момент взятия, он же предлагал это, сдать, значит, казанцам сдать город без кровопролития. Он говорил, мы не хотим кровопролития, давайте сдавайтесь. Но казанцы упорно стояли, нет. Вот. То есть это не было бы столько жертв, если бы, ну, Ну, мирно все обошлось бы. Понятно, понятно. Инде менә рус язмалары тасвирлавынча, Казанга руслар кергәннән соң, үлгән татарларның гәүдәләре Казан эчендә крепостьның стенасы белән тигез булган. Аннан соң үлеләрне ташлаганнар чыгарып Казанкага. Идел елгасы буенча татар гәүдәсе 3 көн аккан шул вакытта. 22 года всего было царю, когда вот происходил этот да. 22. Но он был уже глубоко религиозно воспитан, конечно, и образован, и в военном отношении, во всех отношениях. Это первый помазанник, помазанник Божий. Божий, да. Первый помазанник. Именно империя, можно сказать, началась с него. Казан егылмады, без җиңелмәдек. Бу безнең менә бүгенге көнгә килеп җитүебез һәм кеше булып, әле милләт булып яшәвебез. Без әле бар, без әле киләбез, без әле үзебезнең дәүләтебезне төзеп яшәячәкбез. Мин шуның өчен киләм. Мин һәр елны киләм. Да просто, знаете, я узнал, услышал про это, и уже само сердце привело только всего. Вот. То есть как бы какой-то внутренний долг, внутренние чувства просто, вот, внутренняя совесть. Бу беренче чиратта дәүләтнең юкка чыккан көне. Ә дәүләт ничек юкка чыга? Аны агрессорлар юкка чыгара. Конечно, для нас этот день очень много значит, потому что в результате освобождения Казани, освобождения тех пленных воинов, которые, даже не воинов, просто русских людей пленных, которые были здесь, в жесточайших условиях содержались, в ямах, в мучениях. Их было огромное количество, этих пленных. Они были освобождены. И для нас, как для православных, важно то, что здесь началось распространение православия в этом Казанском крае. Ул сугышта корбан булган без татар милләте, урыслар түгел, урыслар басып алучы, яулап алучы. Я сама православная татарка, и я знаю, что э, во время взятия Казани с Иваном Грозным были не только русские, но и татары. И я считаю, что сегодняшний день это день как раз объединения народов, потому что с момента взятия Казани вообще границы территории России стали расширяться. Урысның бар үз тарихи хәтере, безнеке үзебезнеке. Минем шундый берне күргәнем бар, Америкада Американы ачу көнен билгеләделәр. Колумб ачкан вакытта. Вакытта моны зур бәйрәм итеп бәйрәм иттеләр. Ә анда килде индейцлар протест белдереп. Чөнки ике цивилизация, ике дөнья. Безгә дә шуңа күрә руслар әгәр дә үзләренең үлгән шәхесләр өчен дога укыйлар икән, укысыннар. Без үзебезнекеләр өчен укырга тиешбез. Берәр вакыт бәлки бик күп заманнар үткәч, без бер фикергә килербез, әмма бүген әле бер фикер юк. Не можем не быть благодарны за его труды, вот за то просвещение, которое он дал этому краю, да, вообще Да. всему Казанскому Вот. ханству. Не только Казанскому, да. И дальше тоже, Вот. Сибирское, да. Да. Һәр татарның бурычы бүген килә алмаса да, үз өендә дога кылып, ничектер татар җырларын тыңлап булса да, аларны искә алу. Бу һәр татарның бурычы. Без моны татар менталитетына, татар үз аңына, мәдәниятенә кертергә тиеш бу гадәтне. Сабантуй кебек эрвахларыбызны, ата-бабаларыбызны, ханнарыбызны искә алу гадәтен кертергә кирәк татар культурасына.